Дустым, әйдә, җәйге урманга кирик әле. Монда нинди җиләкләр үсә икән? Бу каен җиләге. Җиләкләрнең иң тәмлесе һәм хуш ислесе. Ул җирдән 10-20 сантиметрга күтәрелеп торган кечкенә генә куакчыкларда үсә. Гадәттә күләгәле урыннарда, чокырларда, урман алачыкларында очрый. Кыргый каен җиләге кызыл яисә ак төстә була. Аның 600 төре билгеле. Каен җиләгеннән кайнатма ясыйлар, кышка катырып куялар. Галимнәр исәпләвенчә, каен җиләгенә 60 миллион яшь. Димәк, ул безнең планетабызда динозаврлар йөргән чорда ук үсеп, җиләк биреп утырган. Каен җиләгенең тәме генә түгел, исе дә үзенчәлекле. Галимнәр фикеренчә, аңа чәчәк, бал, алма һәм ананас исе кушылган. Алма бу исемлектә бер дә очраклы түгел, чөнки каен җиләге белән алма якын туганнар. Каен җиләге бик файдалы. Борынгы вакытлардан ук ул дару буларак кулланылган. Аның файдасы турында Гиппократ һәм Әбүгалисина кебек танылган табиблар да язып калдырган. Каен җиләге баш авыртуын баса, тән тиресен сәламәтләндерә, организмның авыруларга каршы туручанлыгын арттыра. Каен җиләге яфракларыннан пешерелгән чәй салкын тигәндә тизрәк терелергә булыша. Аның тамырларыннан ясалган төнәтмә хәтта канны туктата ала. Каен җиләгенең туган ягы дип Альп таулары санала. Бүгенге көндә аны Антарктидадан кала барлык материкларда очратырга мөмкин. Бу җир җиләге. Ул 35 сантиметр биеклектәге куакчыкларда үсә. Җир җиләге каен җиләгенә охшаган, ләкин аннан бераз зуррак. Җиләкләре түгәрәк формасында. Җир җиләге каен җиләге кебек кып-кызыл түгел, ал төстә. Ләкин шулай да бик тәмле һәм хуш исле. Җир җиләгеннән кайнатма, джем ясыйлар, компот кайнаталар, кышка катырып һәм киптереп куялар. Җир җиләге бик файдалы да. Ул организмның авыруларга каршы туручанлыгын арттыра, тынычландыра. Аның хәтта яфраклары да дәва. Алардан ясалган төнәтмәне тәндәге бәрелгән яисә киселгән җирләргә сөртсәң, яралар тизрәк төзәлер. Җир җиләген Евразиянең төрле өлкәләрендә җыярга мөмкин. Бу кара җиләк. Ул зур булмаган куакта үсә. Җиләкләре кара төстә. Кара җиләк гадәттә ылыслы һәм катнаш урманнарда, сазлыклы җирләрдә үсә. Ул 40 ел буе уңыш бирә. Кара җиләктән кайнатма, джем, как ясыйлар, компот кайнаталар. Шулай да иң яхшысы аны җыюга ук ашау. Кешеләр кара җиләкне борынгыдан ук үз иткән. Халык арасында хәтта идә кара җиләк булса, табиб та кирәк булмас дигән сүз дә йөргән. Кара җиләкне ашаганнар, аның белән дәваланганнар. Рәссамнар әлеге җиләк суыннан буяу ясаганнар. Кара җиләк күзләр өчен бик файдалы. Ул күзнең арыганлыгын бетерә, төнне яхшырак күрергә ярдәм итә, хәтерне үстерә, баш мие эшчәнлеген яхшырта, тагын мәңге яшь калырга ярдәм итә. Аны хәтта мәҗбүри рәвештә космонавтларга да ашаталар. Кара җиләк Европада һәм Азиядә, Төньяк Америкада очрый. Дустым, видео сиңа ошадымы? Алайса, лайк куй һәм безнең каналга языл.